Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугаты ниләр турында яза? Әйдәгез бергәләп шул турыда сөйләшеп алыйк. Гадәттән тыш эсселеге белән җистә калган быелгы җәйнең сәламнәре әледән-әле ирешеп тора. Татарстан яшьләр газетасында коры җәйнең бәрәңге кытлыгына китерүе турындагы язманы алгы битенә чыгарып биргән. Шәһәр халкы гына түгел, авыл кешеләре дә бүген бәрәңгене сатып ала икән. Андый ихтыяҗ булганда бәяләр дә 3 тапкырга арткан. Былтыр ярминкәләрдә аның килосын 12-15 сумнан сатсалар, быел исә икенче икмәкнең бәясе 40 сумга кадәр җиткән. Шул бәягә дә бәрәңге тавы авыр дип яза газета, чөнки аны ярминкәгә бик аз алып киләләр дә тиз генә сатып бетерәләр икән. Бәлки алга таба шулай бәрәңгенең кадерен белә башларбыз. Татарстанга хәзер елына 300 мең мигрант килә икән. Мигрант сүзен бу очракта чит илләрдән килүче эшче куллар дип аңларга кирәк. Димәк, бүген безнең республикага нәкъ шуның кадәр эшче куллар җитешми дигән сүз. Шуның кадәр кешенең көндәлек мәшәкатьләрен кайгырту, дини һәм мәдәни бәйрәмнәрен үткәрү, аларны Татарстан шартларына күндерү кебек эшләрне үз өстенә алган республиканың халыклар дуслыгы йорты хуҗасы, танылган журналист Ирек Шәрипов белән кызыклы әңгәмәләрдә шул ук Татарстан яшьләр газетасыннан укып була. Октябрь айы гадәттәгечә гомер көзенә кергән олыларны хөрмәтләү чараларына бай була. Бөтенебезнең дә барасы җире булгангадыр инде, әлеге темага кагылмый калган матбугат чараларда юк диярлек. Шәһри Казан газетасы да әлеге темага шактый зур урын биргән. Баксаң, картлык без белгән чит илләрдә генә түгел, үзебезнең илдә дә кадерле була башлаган икән. Дөресрәге, олылар үз кадерләрен үзләре белергә өйрәнеп киләләр ди. Безнең өлкәннәргә тагын нинди сыйфатлар хас дигән сорауга да җавапны Шәһри Казан газетасында табырга була. Икенче елын дәвам иткән коронавирус зәхмәте авыл халкына да барып җитте. Хәзер урамлап, хәтта авылы белән дә урыйлар. Коронавирус шәһәр чирегенә булудан күптән узды инде. Соңгарыда исә авыручылар саны да, аны авыр кичерүчеләр, үлүчеләр саны да арта бара. Хастаханәләрдә буш урыннар юк. Шир яшьләрне аяктан йыга. Ул авырлы хатыннарны да, балаларын да аямый. Авылларда исә моңа рухи авырлык тәстәлә. Күршеләренең гомер бакый ачык торган капкасы ябылсын әле. Газета журналисты Татарстан авылларында хәлләрне күзәтеп чыккан. Күптән түгел генә булып узган милләт җыенында һәр татарны уйланырга мәҗбүр иткән чыгышларның берсе мөгаен Казахстаннан килгән татар галиме, Туран университеты профессоры, Казахстанның татар-башкорт конгрессы рәис урынбасары Гриф Тимирзахит улы Хайруллинники булгандыр. Татарның саны ни өчен кими? Бердәмлекне саклап калу өчен ниләр эшләргә кирәк? Җанисәп вакытында без ни өчен татар дип язылырга тиеш? Дигән сорауларга җавапны әлеге асыл затыбыз белән булган әңгәмәдән укып белергә була. Укудан һәм фикерләүдән аерылмасак иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.